Яңалыклар чыгарылыш үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Мәскәү проспектына төзекләндерү берөзлексез башкарыла. Юлчылар машина йөртүчеләргә мөрәҗәгать белән чыкты. Кыш гриппы аркасында йомыркага бәяләр күтәрелгән, шәһәрдәшләр бу турыда нәрсә уйлый? Ял саен күңелле кичәләр. КамАЗ мәдәният сарае каршында арт мәйдан эшли башлады. Мәскәү проспектына төзекләндерү үзлексез дәвам итә, юлчылар графиктан алда бара. Параллель рәвештә Нариманов урамына да ремонтка әзерлек эшләре башланды. Биляев проспектынан автозавод проспектына кадәр юллар өлешчә ябык. Җирле юлдан әйләнеп узалар. Шулай да ремонт эшләре хакында кисәтү язылган мәгълүмат такталарына бөтенләй игътибар итмәүчеләр дә бар. Для автобусов выделяем одну полосу, чтобы перемещались. Водителям мешает, если только заезжают на свежий асфальт. Конечно, просьба не заезжать на свежий асфальт, потому что теряет свои свойства. Кайбер машина йөртүчеләр игътибар иткәнчә Мәскәү проспекты урыны белән тарая. Бу күпләрдә ризасызлык уятты. Әмма юлчылар барлык эшләрдә проект нигезендә башкарыла дип тынычландыра. Где заужение происходит в районе посадочных площадок, это заужение производится для того, чтобы устроить заездной карман для автобусов, чтобы не препятствовать движению автотранспорта. И приводит к нормативному состоянию дорожных полос, то есть 3 полосы по 3,5 метра движения и по полметра полоса безопасности. Нариманов урамындагы юлны да тулысынча яңартачаклар. Эшне Чулман проспекты белән киселешкән урыннан башлаганнар. Нариманова устройство будет устраиваться новая полоса для движения. Это от участка Шамиль-Усманова до проспекта Чулман. То есть будет 4 полосы, 2 полосы движения в обе стороны с разделительной полосой. Юлда бөкеләр булмасын өчен асфальт салу нигездә төнлә башкарыла. Гүзәл Шихапова, Луиза Сафуанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Кыш гриппы аркасында йомыркага бәяләр арткан. Республиканың монополиягә каршы идарәсенә зарланучылар бар. Татарстанлылар йомыркага бәяләр май азагында артты ди. Әлеге продукцияне әһәмиятле булуын исәпкә алып, УФАС берничә оешмага кисәтү ясаган. Дүшәмбегә кадәр алар ведомствога нәтиҗәләр хакында хәбәр итәргә тиеш. Шәһәрдәшләр исә моңа зур игътибар бирмәгән. Шулай да күбесе кыш гриппы эпидемиясе кузгалгач, азык-төлекне алганда җитештерүчесенә карарга тырыша. İptaş malaydan satıp alan bakçada. Beyler düz. Ничек сөйләшәбез шулай. Бәяләр шул. Точно әйтәлмим инде. Производствосын караган юк. Дөресен әйткәндә. Вот честно говорю. А так нормально все. Уку йортларына керүчеләр өчен ил күләмендә Кайнар элемтә телефоны эшли башлады. Кайнар элемтәгә эш көннәрне 9-дан 16 сәгатькә кадәр мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шалтыратулар 1 октябрьгә кадәр кабул ителә. Россиянең кайсы гына төбәгендә яшәвенә карамастан, теләгән һәр кеше теләсә кайсы уку йортына, шул исәптән мәктәп, урта һөнәри яки югары уку йортына кабул ителергә кагылышлы сорауларына җавап алу мөмкинлегенә ия. Халыкара балаларны яклау көне уңайнан Орган залында хәйрия концерты узды. Игорь Лерман җитәкчелегендә камера оркестры сәнгать мәктәбендә укучылар белән уртак номерлар әзерләгән иде. Билет сатудан кергән акчаларны Чудо дети педагогик үзәгенә тотачаклар. Концерт алдыннан төрле мастер-класслар оештырдылар. Кул эшләре дәвалау педагогикасының бер юнәлеше. Аның ярдәмендә кайбер гаиләләрдә эшмәкәрлек белән шөгыльләнә башлаганнар. Тиздән үзәкнең айрым бинасы барлыкка килүгә әти-әниләрдә балалар да шатлана. Здесь нас любят, нам помогают, учат нас, как с нашими особенностями жить, как сделать лучше, чтобы ребенку жилось в наших обычных условиях. Ну и мы вообще в восторге. Мы на все занятия бежим с удовольствием. Үзәкне оештыручы Ася Кислова белдерүенчә, бинаны төзекләндерүдә барлык шәһәр катнашкан, акчаны хәйрия чараларында җыйганнар. Эшмәкәрләр дә зур суммалар күчергән, кемдер төзекләндерүдә ярдәм күрсәткән. Иногда мне просто звонят незнакомые люди и спрашивают: мы знаем про ваш центр, мы хотим помочь, у нас небольшая сумма, но просто хочется от души, как нам это сделать. Есть крупный бизнес, состоявшиеся бизнесмены, которые уже, это часть их культуры, политики, которую они транслируют на своих предприятиях. Есть маленький бизнес. Бер кичәдә 700 мең сумнан артык акча җыелды. Аларны Чудо дети педагогик үзәгенә тотачаклар. Медицина җайланмалары алырга телиләр. Бина ГЭС бистәсендә урнашкан. Иртәгә ул тантаналы төстә ачылачак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Әлі 2 сағат элеккенә Кукмарада республиканың тәрбиеге бала олучылар ассамблеясы узды. Биредә Татарстаннан берничә гаилә катнашты. Алар үз гаиләләре турында сөйләде, иҗади номерлар башкардылар. Чарада чалалар да катнашты һәм зур уңышка иреште. 5 бала тәрбияләнүче Кукловлар гаиләсе Гран-прига лаек дип табылды. Алар Мәскәүдә Татарстандан яклаячак. Россия күләмендәге тантана кайчан буласы әлегә билгесез. Киләсе атнага күп балалы гаилә турында сюжет күрсәтәчәкбез. Җәй буена һәршимбә һәм җомга кичке 5-тә КамАЗ мәдәният сарае каршында күңелле чаралар оештырылачак. Арты майдан бүгеннән эшли башлады. Чаралар кичке 7-гә кадәр дәвам итә. Оештыручылар каникул буена җитәрлек концерт программасы, интерактив программа, мастер-класслар, әдәби кичәләр планлаштырган. Шәһәрдәшләрне төрле бәйгеләрдә көтә. Бүгенге кичәдә элеккеге заман биюен тәкъдим иттеләр. Шәһәр мэриясе янындагы Җәмигъ мәчетенең аскы өлешен җәй ахырына төзеп бетерергә ниятлиләр. Бинаның цоколь каты 1400 квадрат метр мәйдан, биеклеге 3 метр ярым. Проект буенча анда техник җиһазлар, медпункт һәм 120 урынлык ашхана урнашырга тиеш. Гомумән яңа мәчет бинасы 5 катлы булачак. Анда берничә намаз залы, уку бүлмәләре, никах һәм мәҗлесләр заллары ясау күздә тотыла. Бина монолит тимер-бетон конструкцияләрдән корылачак, тышкы ягы керамик кирпич, мрамор һәм керамогранит белән тышлана. Сөембикә һәм Хәсән Туфан проспектларын киселешендәге Җәмигъ мәчетендә төзелеш эшләре ял көннәренә дә тукталып тормый. Җир эшләрен алып барабыз. Аннары бетон белән кагылган эшләрне алып барабыз. Армирование эшләрен эшләрне башладык 2 атналык. Бу нулевой цикл безнең пока бара. Планируем җәй азагына нулевой циклны полностью бетерергә. Соңгы мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына. Иртәгә 2 июньдә Рамазан аеның 8 көне. Чаллыда сәхәр вакыты 0 сәгать 52 минутта төгәлләнә, авыз ачу 20 сәгать 5 минутта башлана. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Мин Сәүлинә Хисматуллина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Как трудно терять друзей! Стиралку забрали, плита ушла. О, за мной пришли. Куда? А я говорил, что мы в магазине ненадолго. В корпорации «Центр» и «Селдом» дерзкая летняя распродажа. Большой телевизор всего за 10 990. Корпорация «Центр» и «Селдом». Все как для своих. Люблю, когда все свои. Не проспите праздник больших скидок в Эльдорадо. С 1 по 4 июня. Скидки до 40% на технику, электронику, товары для дома и дачи. Приходите. Проспект Сюембике 2/19. Эльдорадо. Качество по лучшей цене.